Милләтпәрвәрлек дип аны, то есть, ягъни патриотизм дип әйтәбез инде, әйтмәс, күбрәк ишетелгән сүз. Аны инде күбрәк үз дәүләтеңә, үз белмәйм анда туган җиреңә дип әйтәйек инде, яратуны аңлатыла. Милләтчелек ул инде ягъни национализм, ул инде үз милләтеңне, үз халкыңны ярату һәм үз халкыңның мәнфәгатьләрен иң өскә кую. Алар ул дөресрәк әйткәндә үз халкыңның мәнфәгатьләрен яклау, менә шул милләтчелек була. Бездә инде Советлар Союзы заманыннан милләтчелеккә ниндидер шундый тискәре йогынты ясалган иде. Аны инде теге ягъни нацизм, фашизм белән дә бутыйлар, теге бер үк ничек дип әйтәм, бер үк уровеньга бастырып куялар иде. Бер үк дәрәҗә булып. Бер үк дәрәҗә кебек инде, менә өтөр генә куярга калмайдыр. Милләтчелек, фашизм, нацизм, ләкин тулысынча карасак, фәнни яктан да һәм дөнья күләмендәге үрнәкләрен карасак та, ул алай дип әйтә алмыйбыз, чөнки фашизм, нацизм ул милләтчелекнең иң радикаль форматы дип әйтәйек инде. Ягъни менә без бит инде чагыштыру өчен, кеше аңласын өчен әйтәм, мәсәлән, без сезнең белән мусульманнар бит, без традицион исламда бит үзебезнең традицияларны саклыйбыз, мәчеткә йөрибез. Ягъни шулай ук мусульманнар арасында, христианнар арасында барлык шундый дини радикаллар. Алар инде бүтән диндәге кешеләрне үтерергә чакыралар, үзләре дә үтерәләр, ниндидер каршылыклар тудыралар. Ләкин шул ук вакытта без әйтмәйбез, дин ул начар әйбер, менә динле кеше, Алла Тәгалә ышанган кеше, ул менә алар бөтенесе дә шундый начарлык, яманлык белән шөгыльләнә. Юк, монда да шулай ук. Бар милләтчелек, ул нормаль үсеш, ул нормаль сәяси идеология, һәм шул ук вакытта бар радикаль вариантлары, шул фашизм, нацизм. Аны бутамаска кирәк. Чын милләтчелек, менә минем күзәтүләрем буенча, ул демократик җәмгыять эчендә үсә ала. Һәм чын милләтчелек ул демократияны җәмгыять демократияны таптырган вакытта гына барлыкка килә. Мәсәлән, Европада милләтчелек ул 19 гасырда күбрәк үсте. Анда шулай ул демократияга җәмгыять сузылган вакытта ул шундый ниндидер җавабы булды элит эчендә. Мәсәлән, анда ул 19 гасырда шул монархиялар юкка җимереләдер, сословный дибез инде бит, сословияларга бүленгән җәмгыять, халык юкка чыгадыр, һәм шул вакытта сословиялар юкка чыкканда халык үзенә нәрсә таптырды. Безгә бер тигезлек, бер хукуклык кирәк. Ул вакытта тигезлек ул социаль яктан да тигезлекне сорый, һәм милли яктан да. Мәсәлән, мәсәлән, Италияны искә төшерәйек. Менә Италиядә элекке вакытта бердән-бер дәүләтләре булмаган. Алар 19 гасырда ничә дәүләткә бүленгән, һәм шулай Италиянең төньяктагы хәтсез территориясе Австрия эчендә, немецлар астында булган. Шул вакытта шул Австрия эчендәге территорияларда, мәсәлән, Тренто шәһәрендә, анда иридантизм дигән шундый бер идеология милли килеп чыккан. Алар нәрсә таптырганнар? Алар әйткәннәр, менә без итальяннар, без бөтенебез дә бер дәүләт эчендә яшәргә тиешбез, чөнки безнең хукукларыбызны менә монда немецлар, австриялар бозалар, һәм шул вакытта алар безнең экономик ресурсларыбызны алар һәм милли яктан да безне кысалар. Шуңа күрә безгә бер дәүләттә яшәргә кирәк дип иридантизм дигән идеология барлыкка килә дә, аларның Италиянең милли каһарманы Джузеппе Гарибальди шундый хәрәкәт оештыра да һәм Италияны берләштереп бер дәүләткә әйләндерә. Менә без бөтенебез дә белгән бүгенге көндәге Италия дәүләте менә шул Джузеппе Гарибальдиның милләтчелеге аркасында барлыкка килә. Һәм хәзерге көндә беркем дә Джузеппе Гарибальдига ул начар кеше, ул милләтләрне бер-берсе белән чәкәштергән, ул милләтләр арасында татулыкны бозган дип әйтә алмый. Ни өчен? Чөнки ул итальян милләтенең халкының мәнфәгатьләре өчен көрәшкән, яклаган һәм демократик юлдан ул чыкмаган. Шулай ук безнең дә татар милләтчеләребезне искә төшерсәк, шул ук Садри Максуди, Гаяз Исхаки, ягъни безнең большевик милләтчеләребезне, шул ук Султан Галиев, там Галимҗан Ибрагимов, калганнар, Мансуровлар, алар шулай ук без алар милләтче дә дип әйтә алабыз бит, ләкин шул вакытта алар милләтчеләргә нәрсәгә бүленгән, алар татар халкын үстерергә, якларга гына тырышкан. Шул ук вакытта без Габдулла Тукайны да милләтче дип әйтә алабыз. Шиһабуддин Мәрҗани да милләтче дип әйтә алабыз. Ни өчен? Шиһабуддин Мәрҗани ул безнең татар милләтен үстергән, төзегән. Шуңа күрә тәгә еш вакыт кайбер мусульман кардәшләребез әйтә, ул милләтчелек ул начар әйбер, менә Алла Тәгалә милләтләрне бүлергә кушмаган. Алла Тәгалә бүлергә кушмаган, чөнки ул әйткән, бер милләт икенче милләт белән милләт аркасында көрәшергә тиеш түгел, ләкин үз-үзеңне яклау, үз-үзеңнең нинди тамырың булу, ул аны Алла Тәгалә безгә гел чакыра. Ул безгә теге тыйнак булырга, ничектер әйтәйем инде, үз хукукларыңны якламаска, битараф булырга, ул Алла Тәгалә безне чакырмый. Без аны исламның Коръәнне укысак та һәм бүтән
ислам диненең идеологиясын өйрәнсәк тә. Заманда шушы милләтчелек белән шөгыльләнүче, гомумән үз милләтенең мәнфәгатьләрен кайгыртучы, шушы техноген, шушы компьютерлы заманда андый кешеләр бармы? Диясе килә минем. Гомумән бу кирәкле мәсьәләме? Менә шулай милләт турында сөйләшеп утыру. Ничә уйлыйсың син? Ну, әлбәттә бар инде, менә без сезнең белән сөйләшеп утырабыз, без бит шулай ук татар милләте өчен кайгырабыз, кияләнәбез, шуның турында, мәнфәгатьләре турында сөйлибез. Әлбәттә бар, һәм бездән башка да бар. Татар милләтендә и бүтән халыкларда да, менә мәсәлән шул ук Европаны алсак, анда менә соңгы 15 ел арасында гына милләтчелек, милли хәрәкәтләр нык үсеште, һәм ягъни инде алар безнең кеман сыман теге тел өчен генә уже көрәшми хәзерге көндә, шул ук мәсәлән каталоннар, шотландиялар, алар инде хәзерге көндә үз алларында милли дәүләт төзергә дигән шундый максатлар куя башладылар. Чөнки аларга уже телләрен, мәдәниятләрен саклау дигән проблема уже алар алдында тормый. Ул проблеманы алар инде 20-30 ел элегрәк чиштеләр. Шулай ук үз мәктәпләрен, университетларын, мәгариф системаларын төзеделәр, үз регионнары өчен анда налог ягыннан инде льготалар калдырдылар, үз регионнарын үстерер өчен, баетыр өчен. Шуңа күрә мин хәзер көндә андый проблема, милләтчелек юкка чыга дип әйтәм. Монда ике проблема: глобализация, беренче яктан глобализация милләтләрне бетергән кебек, ләкин шул ук вакытта милли менә юкка чыгарга теләмәгән халыклар арасында милли элитасы, шул милләтчеләр дип әйтәйек инде. Алар шулай үз халкы эчендә бу милләтчелекне үстерергә тырышалар. Ни өченки кешегә, халыкка сакланыр өчен ниндидер үзләренең фундаментын тотырга кирәк, ниндидер нигезе булырга тиеш. Менә шул миллилекне алар шундый нигез дип күрә. Без инде хәзерге көндә менә карасак, бүтән алга киткән милләтләрне алсак, мен дә теге Америка милләтен әйтмәсем, чөнки ул Америка милләте, ул теге ничек дип әйтәйин, шундый теге аны теге салат дип тә әйтәләр. Җыелма, әлеге аны как плавильный теге эриторган казан дип әйтәләр, плавильный котел дип. Хәзер инде аны салат дип әйтәләр. Ягъни анда берничә халык бер-берсе белән берләшеп бер милләткә әйләнгәннәр. Бүтән милләтләрне алсак, дөнья күләмендә билгеле, аларның күпчелекләре, алар ниндидер бер халык арасында җыелганнар. Ну, мәсәлән, немец милләте бар. Без үтенде уйлыйбыз, немец ул бер төрле дип. Ләкин немец милләтендә бар үзенең региональ үзаңнары, мәсәлән, баварец, саксонец, пруссак. Но алар бөтенесе дә пруссаклар янында җыелганнар. Без инде татарларны менә карасак, әйбит, бездә татарларда бар анда шул Себер татарлары, Мишәр татарлары, Астрахань татарлары, ләкин шундый җыя торган бер нөктәсе дип әйтәйек инде, ул менә Казан артындагы татарлар булды. Шул Тукайны алсак инде, Тукай, Мәрҗани, менә алар безне җыйды, менә татар милләте дип әйтсәк булай. Шул ук французларда да шулай ук аларны Париж янындагы яшәгән халык җыйды. Хәтта анда шулай ук региональ төркемнәр хәтсез. Хәзерге көндә менә ничек дип әйтәйем, милләтләр алар яңадан, минем менә карашым буенча, яңадан ниндидер үсешкә, ниндидер яңарышка бирелергә торалар. Мин инде аны мәдәнияттә дә күрәм, шул ук менә тарихи киноларны күп төшерәләр. Менә сез карасагыз, кино яратучы кешеләр тикшереп барса, соңгы менә еллар арасында дөнья күләмендә тарихи киноларны күбәйде. Һәм ул көчле дәүләтләрдә генә бар. Мәсәлән, Кытайларны күп төшерде. Төрекләрне хәтсез төшерде. Ул инде теге төрекләрнең төрле бар. Хатын-кызлар өчен дә, ир-ат кеше өчен дә. Англичаннар да аны күбәйде, андый испаннар да. Менә кайда милли үзаң әзрәк үстергә торган күбегә, анда менә шулай мәдәнияткә дә үзенең йогынтысын ясый ул. Ул менә мин әйтәм, 20-30 ел элегрәк булган шул ук тарихи киноларны сез карасагыз, андый теге ничек дип әйтәйем, андый эзләре бик күренмәс. Анда бик толерант күрсәтелгән, шундый йомшаграк, именно милләт пәрвәрлек ягыннан үстерер өчен дип әйтәйек инде. Менә тарихи кинолар соңгы елларда гына үсә башлады. Шулай ук тел өчен дә көрәшү ул нык китеп бара. Ягъни даже көчле дәүләтләрдә дә, көчле телләр дә үз телләрен дөнья буйлап таратырга тырышалар. Алар яңа платформалар оештыралар электрон ягыннан. Татар милләтчелегенең планнарын тормышка ашыру, ныгыту юнәлешендә син үзең нәрсәләрне эшләргә кирәк дип әйтәм инде, безнең хәлләр бик авыр бу вакытта, бу чакта, чөнки акча мәсьәләсе безгә тора, зур проблема булып әйбит. Без инде менә үзебезнең, сез инде журналист буларак беләсез, әйбит, татар журналистикта эшләгән журналистларның да хезмәт хаклары бик зур түгел. Шул ук телевидение, гәзит журналда булса, ул шул ук акча белән бәйле. Һәм мәдәнияттә дә, мәгариф системасында эшләгәннәрдә дә шулай ук. Әлбәттә, акчасыз булмый, чөнки акчаны менә элекке вакытта бер кеше әйткән иде, ул сугышның көрәш акча, ул сугышның көрәшнең каны дип. Ул шулай ук сәясәтнең дә шундай төшүләр, сәясәтнең акча, ул сәясәтнең каны. Ягъни акчасыз
бернинди зур глобаль идеяны да тормышка ашырып булмай. Башта ул идея әйтелергә тиеш. Идея әйтелгәннән соң инде анага акча килеп, ул идеяны тормышка ашырылырга тиеш. Ныгытылырга, төзелергә шул ук хәзерге көндә менә шул ук милли мәктәпләрне төзи башласак, анда шулай ук нинди проблема туа, кем акча бирә анага, кем аны үстерә, кем аны чын барлыкта ничек дип әйтәм, заманча рәвештә оештыра ала, чөнки ул бик теге сер түгел, бит күпчелек шул ук татар гимназиялары бездә Татарстанда алсак та, бүтән регионнарны әйтәсе дә юк. Аларның мондый методик яктан, эчтәлеге яктан акчаларга җитеп бетми, чөнки әйбәт кабинетлар, әллә условия кирәк. Шуңа күрә акчасыз әлбәттә булмый, но монда аңларга кирәк, син үз милләтеңне ашатмасаң, ул теге урысларда бар бит. Тот, кто народ, который не хочет кормить свою армию, будет кормить чужую. Шулай ук мен әйтәсем килә, үз милләтен үстерергә теләмәгән, үз милләте өчен акча бирергә теләмәгән халык, ул милләтсез кала һәм ул бүтән милләтләрне үстерәчәк. Ягъни менә без әйтәбез милли мәктәпләр дип. Милләтсез, миллисез мәктәп юк ул. Ул менә ягъни татар мәктәбе икән, Татарстанны алыйк, ягъни ул урыс мәктәбе була. Миллисез мәктәп булмый. Шулай ук мәгариф системасы да ул миллисез булмый. Син нинди телдә өйрәтәсең, син шул телдә мәгълүмат бирәсең һәм син шул телне үстерәсең шул вакытта. Миллилексез мәгариф тә, мәдәният тә, тормыш та, ягъни килешмәй. Мәсәлән, шулай ук кибеткә барасыз, бит сез Coca-Cola сатып аласыз, бит эчәсез аны, но Coca-Cola дип анда инглиз телендә язылган. Шулай ук сез ничек булса да инглиз телен үстерергә ярдәм иткән кебек буласыз. Сез аны аңлап бетмисез, но фактически шулай була ул. Де факто дип әйтәйек. Шуңа күрә ул акчадан тора һәм безгә хәзерге көндә менә татарларга тагын бераз мин күп әйтәм, үзебезнең тыйнаклыгыбызны әзрәк кырыйга алып ташлап, үзебезнең мәнфәгатьләрне якларга, курыкмаска, шикләнмәскә тиешбез. Шулай ук үзебезнең милләтебезне үстерергә акчаны күбрәк бирергә кирәк. Ягъни инде менә бездә Татарстан, Аллага шөкер, бай регион, бит бездә спортка күп акча бирелә, футболга, хоккейга, ләкин шулай ук милли эшләргә без инде менә милли интеллигенция зарланабыз һәм минемчә бик дөрес зарланабыз. Милли эшләргә акча бик әз бирелә. Аның белән менә шул ук зур спорт белән шөгыльләнсәк, анда берничә процент кына шуның белән күрелә инде. Мәсәлән, анда бер футболистны алалар 12 миллион долларга, бит шул ук вакытта анда даже 1 миллион доллар да татар мәгариф системасына бирелми. Шуңа күрә безгә менә бу ситуацияны, бу хәлләрне үзгәртергә кирәк. Һәм әле бу елгы менә бу туган телләр, халыклар бердәмлеге елана да, менә бу футболчылар белән чагыштырганда беләсеңдер инде нисбәтен. Менә безгә хәзерге көндә минемчә Татарстанда вакыт җитте, шул ук бай безнең компаниялар эченнән дә ниндидер татар телен, татар милләтен үстериш фондын оештырырга. Мин яны алай дип әйтәм, чөнки бар әлбәттә безнең дәүләт фондлары кече генә, алар әзмәс грантлар бирәләр, нитәләр, ләкин глобаль проектларны ул акчалар белән үстереп булмый. Мәсәлән, анда безнең мәдәният министрлыгы татар оешмаларына чит төбәктәге ниндидер грантларны, ул кече грант, 400 мең, 300 мең сум. Но анага глобаль әйберне эшләп булмый. Син мәсәлән, бер үк мәктәпне төзергә кирәк дисәң, сиңа 100 миллион сум кирәк. Иң әзен әйтсәм инде 100 миллион, ягъни күбрәк тә кирәк. Менә андый грант бит беркем дә бирми. Аларны үстерү өчен шундый зур фонд булырга тиеш. Минемчә, шуңа күрә безнең менә шул ук зур компаниялар Татарстандагы эшләгән, алар инде менә шул спорт командаларына гына түгел, шулай ук татар милләтене өчен шундый зур фондта оештырырга тиеш һәм үзләре ул вакытталар үзләре контрольдә тотса, ул акчаны китү ул дәүләткә бирергә тиеш түгел, чөнки күп зур бизнесменнар инде алар не андай акча бирергә тырышмыйлар, чөнки алар уйлыйлар, дәүләткә бирсәң, дәүләт үзе ничек кирәгәндә эшли, ул акча юкка чыга дип. Юк, фонд оештырырга да һәм үзеңә бу акчаларны кая баруыңны карап контрольдә тотырга. Ул вакытта минемчә аның фәтвәсе күбрәк булыр иде. Менә бу фондта булган предприятиеләр, бай оешмалар дип әйтгәндә, ләкин аларның җитәкчеләре дә иң беренче чиратта милли аңлы, әйбәт милләтләре белән горурлана торган. Сез әйткәнчә инде милләтче кешеләр булган чиратта гына тормышка аша. Менә мәсәлән, там бер кеше, бездә әйтә, хорошо, бер кеше пример, бездә хәзерге көндә гелтәгә әйтәләр, берәнди авылдан, шәһәрдән бай чыккан кеше, ул нәрсә эшли? Байса, иң беренче ул мәчет төзи. Татарстанны карасак, бездә һәр төбәктә, һәр кеше беткән авылда да мәчет төзелгән. Бездә инде Казанда, Латнанда берничә урында төзергә кирәк дип әйтәләр, шул зур җәмгыять мәчетен, ләкин бу проблема юк, шишелде. Хәзер андый проблема актуаль тормый.
Менә шул ук бай кешеләр бит алар юкка чыгып бетми, алар бит үз байлыкларын каядыр җибәрергә тиеш, нәрсә җибәрергә тиеш. Минемчә, хәзер менә хәзерге заман җитте, динебез үсте, мөселман динебез, һәм шул вакытта безгә инде милләтебез өчен дә акчаны җибәрергә кирәк. Шул ук мәгариф системасына минемчә иң беренче йогынты монда ясар иде, шул мәгариф системасына менә шул фонд аша үстерергә. Ягъни шул ук татар кинематографы ул бездә бик авыр хәлдә, чөнки елына анда берничә миллион, анда ялгышмасам 2 миллион сум гына Татарстан Республикасы бюджеты бирә, ул 2 миллион сумга анда кино төшереп булмый. Шул ук зур бизнес монда да зур ярдәм итә алыр иде минемчә. Менә шундый фонд аша. Хәзер безне тыңласалар, Илнар әфәнде, менә бер бай эшмәкәр безне хәзер үзенең җибендә тыңлап бара дигәндә Болгар радиосына, инде мин анда мәчет салдым, монда мәчет салдым, монда салынып ята, ләкин әле минем акча бар, инде менә мәгарифкә кертергә кирәк икән, дисә, инде сез әйткәнчә. Ничек ул бу акчасын тотып кая бара ала хәзер менә? Ну хәзер көндә бик зур бай кеше булса, минемчә инде Миңа килсен дисезме? аның якын дуслары шулай ук бизнесменнар бар, алар бергә ниндер кооперация төзеп, бер фонд оештырсалар була. Ягъни инде андый авырлыклар булса, мөмкинчелекләр булмаса, ул үзенең шәхси исеменнән генә ниндидер конкурста игълан итә ала. Минемчә инде бу ниндидер кеше генә адам булыр иде ул вакытта. Ну, мәсәлән, кешенең бар икән, ну, әйтәйек, 50 миллион сум бар ди бит кешедә. Ул әйтә, мин нәрсәгә җибәрәм икән? Әйдә менә конкурс оештыр да, безнең бит бар анда күренекле режиссерлар, бит сценаристлар, аларга ниндидер конкурс бир, менә иң яхшы, иң беренче сценаристларга, менә иң яхшы татар милли үзаңны үстерә торган киноның сценарийларын конкурс. Менә шуларга җиңгән кешегә ничәдер син определенный сумма акча бирәсең һәм икенче конкурс үткәрәсең, менә шул кинога кем нинди режиссер төшерер иде. Менә минемчә, хотя бы шул 50-100 миллион сумлык ниндидер бюджет булса, уже более-менее бер кино төшереп була. Әйе, бик теге зур, капитальный, теге пеплум, Голливуд школ пикан төшереп булмай. Әлбәттә, анда уже хотя бы 1 миллиард сум кирәк инде. Но ниндидер кече форматта, бит шул ук Россия кинолары кебрәк, анда уже вакытта төшереп була. Һәм ул мин әйтәсем килә, монда теге үз алдыбызда сразу зур максат куймаска кирәк. Максат кечерәкне куярга кирәк. Нәрсәдән иң кече адлардан башлау. То есть менә һәр кеше шунардан башлай ала, үзен индер. Менә мин күрдем, бездә монда Казандагы горсоветта утырган кайсыдыр бер депутат үзенә ниндидер конкурс оештырды, уже менә татар теленең проектлары буенча шәхси конкурс оештырды. Ну, ул, конечно, кооперация оештырып, бергә эшләсәләр, бүтән бизнесны зурак бюджетлы әйбәтрәк булыр, ләкин үзе дә эшләгәч, минемчә ул әйбәт ниндидер үрнәк бирә. Алда вакыттагы да андай кешеләр күбәер дип мин өметләнергә генә кала инде. Әйе, монда инде интернет ярдәмгә килә алаймы? Әлбәттә, андый кешеләр табылса, безгә дә киңәшләшергә интерактив, безгә үзебезгә ул акча кирәкме, ләкин әйбәт кенә киңәш без бирә алабыз. Ничек тормышка ашырырга, ничек бу эшне алып җибәрергә. Чөнки Аллага шөкер, тагын бераз әйтәм, мәчетләр төзелде, ләкин күп кеше шәһәрләрдә, авылларда йөрергә кеше юк, то есть ул юкка чыга, ул акча һәм шул ук вакытта бик актуаль тора үзебезнең милләтебезне сакларга, милли мәдәниятебезне, милли үзаңыбызны үстерергә. Милли үзаңыбыз көчле булса, Татарстан да көчле булачак. Чөнки сез карагыз, бүтән регионнар не безгә бүтән халыклар ничек дип әйтәйем инде көнләшеп карыйлар Татарстанга. Не? Чөнки безнең милли үзаңыбызның көчле һәм шул вакытта менә татарлар шыпылдыра, татарлар эшли. Ул безнең хисебезне үстерә һәм шул вакытта үз алдыбызга тагын яңа максатлар куябыз. Үзебез инде тегендей юкка чыккан, ничек дип әйтәйем, мискин халык булсак, без үзебезнең республикабызны күтәрә алмас идек. Ул безгә ничек дип әйтәйем, көч бирмәс иде, рух бирмәс иде. Безгә именно миллилек ул рухны бирә һәм шуны теге яшермичә турыдан-туры әйтергә кирәк. Һәм шушы миллилек безнең саклансын, ул инде дөрес әйттегез сез, ул милләтчелек, милләтеңне ярату, инде үз милләтеңне башкалардан истән кую, менә монсы инде яхшы нәрсә түгел, табигый горурлык милләтең белән, туган телең белән, туган җирең белән. Һәм бу демократик хәрәкәт шулай дип әйтәйек. Менә мондый үз милләтеңне яклау, мәнфәгатьләрен яклау, үз милләтеңне ярату, ул демократик идеология, ул теге каршылыклы, деструктив идеология түгел, шуны онытмаска кирәк.